الله أكبر الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه فإنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه سلم وعلى صحبه تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ғаләмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына үзенең салават шәрифләрен насип итсә иде. Кемне Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны беркем дә ул юлдан адаштыра алмас. Кемне Аллаһ Тәгалә гаделлеге белән адаштырса, аны беркем дә туры юлга күндерә алмас. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан куркыгыз, тәкъвалы булыгыз, һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "И кешеләр, Аллаһтан, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты. Аннан иптәше хатынын барлыкка китерде, һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки, бер-берегездән шул Аллаһ хакы өчен сорыйсыз, шул Аллаһның ачуыннан, һәм шулай ук туганлык җепләрен өзүдән сакланыгыз, һәм дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр. Әмма бәъд, мөхтәрәм газиз дин кардәшләрем, Аллаһтан куркыгыз, тәкъвалы булыгыз, һәм Аллаһ сезне күзәтеп торганлыгын белегез. Тәкъвалык нәрсә соң ул дисәгез, тәкъвалык ул Аллаһ кушкан изгелекләрне, Аллаһ күрсәткән нурлы юлы белән аннан әҗр савап өмет итеп гамәл кылу. Һәм Аллаһ тыйган эшләрне калдырып, Аллаһ күрсәткән юл белән һәм Аллаһ Тәгаләнең җәзасыннан саклану. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһка карата йөрәк гамәлләренең булган һәм йөрәк гамәлләреннән булган зур ваҗипләрнең берсе Аллаһка хуснуззан кылу. Аллаһ хакында хәерлесен уйлау, яхшысын уйлау һәм динебездә Аллаһ турында хәерлесен уйлау биек дәрәҗәләрдән булып тора. Чөнки кем Аллаһ Тәгалә турында яхшысын уйласа, Аллаһ Раббыбыз аны калдырмас, һәм аның гамәлләрен юкка чыгармас, һәм аның өметләрен кисмәс. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "Фә-инналлаһа ла юдиъу аҗрал мухсинин." Дөрестлектә Аллаһ изгелек кылучыларның гамәлләрен саклар, аларның гамәлләрен югалтмас дип әйтте. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ хакында хәерлесен уйлау динебездә күп урыннарда, күп чыганакларда килә, күп аятләрдә һәм хадисләрдә. Сахих Бухари җыентыгында Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Бөек Аллаһ әйтте:
минем кулым минем турында ничек уйласа, мин шулай булырмын дип әйтте. Ягъни кудси хадис, Аллаһ Тәгаләнең сүзен Пәйгамбәребез риваят кыла. Икенче бер хадисендә әйтә, Аллаһ Тәгалә әйтте, минем кулым минем турында ничек уйласа, мин шулай булырмын, һәм шуңа күрә минем турында теләгәнен уйласын дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм бу мәгънәне тагын да ачыклап килгән 3нче хадистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның сүзләрен китерә. Аллаһ Тәгалә әйтте, минем кулым минем турында ничек уйласын, ничек кенә уйласа, мин шулай булырмын. Әгәр дә ул минем турында хәерлесен уйласа, мин аның өчен шулай булырмын. Әгәр дә ул минем турында начар уйласа, мин аның өчен шулай булырмын дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, син ничек уйлыйсың Аллаһ Тәгалә турында? Ничек аңа мөнәсәбәтең була? Аллаһ та нәкъ шулай сиңа шул рәвешле булыр. Гомерең буена Аллаһтан хәерлесен өмет итеп, Аллаһка дуа кылып, ялварып үткәрсәң, әлбәттә Аллаһ Раббыбыз син уйлаганча сиңа эш итәр. Әгәр дә инде Аллаһка начар уйлар белән, Аллаһ билгеләгән тәкъдиргә, язмышка карата өметсезләнеп, тәкъдиргә тел-теш тидереп гомереңне үткәрсәң, әлбәттә яхшыга өметләнмә. Бер хадистә Җабир ибн Абдуллаһ исемле сахаба, Аллаһ Тәгалә аннан разый булсын, әйтте, Пәйгамбәребез вафатына 3 көн кала, Пәйгамбәребез мондый сүзләр әйтте ди. Берегез дә үлгәндә Аллаһ турында начар уйламасын ди. Бары тик яхшысын гына уйласын, яхшыга гына өметләнсен дип әйтте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Икенче бер риваятләрдә бу хадисның дәвамы бар. Бу хадисның дәвамы бар. Һәм Пәйгамбәребез әйтә, кайсы бер кешеләрне ди, Аллаһ Тәгалә турында начар уйлаулары харап итте аларны дип әйтә. Һәм Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтте, وَذَلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْدَاكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Сезнең менә шул Раббыгыз турында уйларыгыз, начар фикерләрегез сезне харап итте. Һәм сез хәсрәттә калдыгыз дип әйтте Пәйгамбәребез, һәм шушы аятны китерде. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә турында кем начар уйлый? Кем аңа өметләнми, ул яхшысын Аллаһтан көтмәсен. Һәм менә шушы аятлар һәм хадислар Аллаһ турында хusnuzdan кылуны, ягъни яхшы итеп уйлауны бик тә мөһим булган йөрәк гамәле итеп китерәләр. Һәм Аллаһка иманның зур бер өлеше икәнлеген күрсәтәләр. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, кем менә шушы гамәлне башкарса, ул мөмин бу дөньяда да һәм ахирәттә дә уңышка ирешер. Галимнәр әйтәләр, Аллаһ турында яхшы уйлау, Аллаһ турында гыйлемнең бер өлеше ди. Аллаһ исемнәрен, Аллаһ сыйфатларын белү, аларга иман китерүнең бер өлеше булып тора дип әйтәләр галимнәр. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә исем сыйфатлары белән Аллаһ турында яхшы уйлау ул турыдан туры бәйләнгән. Алар турыдан туры бер җеп белән ныгытылган. Һәм әгәр дә Аллаһ исемнәрен, сыйфатларын карасак, иманыбызны ныгытырлык бик күп мәгънәләр күрербез, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһның рәхмәте һәм гыйлеме бар нәрсәдән дә ким. Бар нәрсәдән дә киң. Һәм шуңа күрә кеше нинди генә рәхмәтле булмасын, нинди генә гыйлемле булмасын, аның гыйлеме Аллаһтан артмаячак, Аллаһтан узмаячак. Аллаһ гафу итүче, рәхимлек иясе. Нинди генә гөнаһлар белән бу дөньяда Аллаһка кире кайтсаң, тәүбә кылсаң, Аллаһ Раббыбыз гафу итүче. Аллаһ Раббыбыз рәхимлек иясе. Һәм Аллаһ Раббыбыз тәүбәләрне кабул итүче, Ат-Тәвваб дигән исеме бар. Юмартлык иясе, киңлек һәм игелек күрсәтүче. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, нәрсә генә сорасаң да, Аллаһ Тәгаләдән дуа кылып, нинди генә әйберләр сорап битерсәң дә,
бу Аллаһы Тәгаләнең мөлкеннән, Аллаһы Тәгаләнең байлыгыннан бер нәрсәгә дә киметмәс, мөхтәрәм җәмәгать. Кеше нинди генә гөнаһлар кылмасын, әгәр дә тәүбәсен дөрес кылып, шартларын туры китереп, Аллаһка тәүбә кылса, Аллаһ тәүбәсен кабул итә. Аллаһ Раббыбыз киң, Аллаһ Раббыбыз юмарт. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз үз кулларының тәүбәләрен кабул итә һәм гөнаһларын ярлыкый. Һәм нинди генә зурлыкта гөнаһысы булмасын, Аллаһны уздыра алмый һәм Аллаһ Раббыбыз аны гафу итә. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбызның башка исемнәре, сыйфатлары да бар. Һәм менә шул исем сыйфатларны без күбрәк укыган сайын, өйрәнгән сайын, безнең иманыбыз тагын да ныклы була. Һәм Аллаһ турында уйларыбыз тагын да яхшырак була. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә турында без, мөселманнар, хәерле рәвештә яхшы итеп уйласак, бу Аллаһы Тәгаләнең безгә биргән зур бер нигъмәте икәнлеген белербез. Габдуллаһ ибн Мәс'уд, пәйгамбәребезнең сахабәсе, Аллаһ Раббыбыз аннан риза булсын, әйтте: Аллаһ белән ант итәмен, мөэмингә бирелгән иң хәерле нәрсә ул Аллаһ хакында яхшы уйлау. Аллаһ белән ант итәмен, Аллаһ хакында мөэмин яхшысын уйласа, Аллаһ аңа шул өметләнгән әйберләрне насип итәр. Чөнки барча ниғмәт, барча миннәт Аллаһы Тәгаләнең кулында. Ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, шуның белән бер рәттән әйтеп узырга кирәк, Аллаһ Раббыбыз турында хәерлесен уйлау өчен әле ул уйлау гына җитми. Әле тагын гөнаһларны эшләмәү, гөнаһлардан ерак булу тиешле. Фарызларны калдыру, изге гамәлләрне юкка чыгару белән бер рәттән безнең Аллаһ Тәгалә турында изге уйларыбыз, хәерле уй-фикерләребез бергә булырга тиеш түгелләр. Шәһвәтләргә, онытуларга бирелү шушы хusnuzдан белән бергә булырга тиеш түгел. Һәм инде Аллаһ Раббыбызга хusnuzдан кылучы, аның турында хәерле уйлаучы ул җәмәгать изгелек белән бергә шушыны булдырырга тиеш. Һәм гөнаһларны кылу, һәм аның юлыннан адашу, Аллаһ юлыннан адашу Аллаһка өметләнүгә бер пәрдә булып тора. Хәсән әл-Басри, Аллаһ Тәгалә аңа рәхимле булсын, әйтте: дөрестлектә мөэмин Аллаһ турында яхшысын уйласа, ул үзенең гамәл гыйбадәтләрен яхшырта. Ә инде гөнаһ иясе Аллаһ турында начар уйлап, ул үзенең гөнаһ хаталарын арттыра гына дип әйтте. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, бу дөрестән дә шулай. Ничек иттереп гөнаһ иясе Аллаһ Тәгалә турында яхшысын уйласын? Ул бит Аллаһ Тәгаләдән кача, Аллаһ Тәгаләнең мәгъфиратыннан еракка китә. Һәм Аллаһ рәхмәт ишекләреннән үзенең башын чия, читкә этәрә. Бу мөмкин түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм менә шул гөнаһлары сәбәпле кайсы бер вакытта кешеләр төшенкелеккә биреләләр, һәр вакыт куркуда, һәр вакыт шомлануда, бөтен кешедән шикләнеп йөриләр. Һәм менә шуңа күрә тормышына авырлык килгән вакытта ул кешеләр бик җиңел генә Аллаһы Тәгаләгә тел теш тидерәләр. Ул кешеләр бик җиңел тәкъдирне сүгеп ташлыйлар. Булган язмышларына сабырлык күрсәтмиләр, мөхтәрәм җәмәгать. Ә мөэмин кеше, иманлы кеше Аллаһтан бер кашан да өметен өзми. Аллаһ турында һәр вакытта хәерлесен уйлый. Аллаһ вәгъдә иткән сүзләрне ул һәр вакытта башында тота. Берәр җирдә әгәр дә мөселманнарны җәберләсәләр, әгәр дә мөселманнарны истәләр, үтерсәләр, кызганыч, бүгенге көндә дөньяда шушы кайсы бер урыннар бар, бик тә аяныч хәбәрләр килә. Ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, ул әйберләрне күргәндә мөэмин кеше Аллаһы Тәгаләнең «Вәлә тәхсәбәннәллаһа гафилан амма яъмалу-ззалимун» сүзләрен истә тота. Аллаһны залимнәрнең эшләреннән гафил булды, белмичә тора дип бер кашанда уйлама.
дип әйтте Аллаһ Раббыбыз. Менә шул аятны ул күз алдында тота. Бу дөньяда нәрсә генә булмасын, ләкин Аллаһ Тәгалә бу һәрбер эштән хәбәрдар. Бу дөнья вакытлыча, ләкин аннан соң килә торган мәңгелек тормыш бар. Һәм ул шул мәңгелек тормышта, бу дөньяда булмаса һичшиксез ахирәттә мәңгелек тормышта Аллаһ Раббыбыз һәрбер кешегә тиешле булган җәзасын, әгәр дә ул җәзага иткән икән, җәзасын бирә. Шулай ук Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Мөэминнең хәле гаҗәеп. Әгәр дә аңа начарлык килсә, ул сабыр итә, һәм ахыр чиктә бу аңа яхшылык белән, әҗр-саваплар белән әйләнеп кайта. Әгәр дә аңа яхшылык тисә, нигъмәтләрен булса, Аллаһ Тәгалә миннәт бирсә, ул шөкер итә. Һәм бу шөкер итүе ахыр чиктә аңа барыбер тагын да өстәренрәк булган, тагын да күбрәк булган әҗр-саваплар белән әйләнеп кайта", дип әйтте Пәйгамбәрбез. Һәм менә бу җәмәгать хадисләрне укучы мөэмин мөселман тормышына авырлык килгәндә Аллаһ Раббыбыз турында хәерлесен уйлый. Һәм әгәр дә Аллаһ тәкъдирендә бәла казалар язган икән, билгеләгән икән, ул эшләрдә, ул вакыйгаларда ул сабыр итә һәм Аллаһтан хәерлесен өмет итә. Садака биргәндә яки изгелек кылганда ул малын кызганмый, ул саранланмый. Чөнки ул Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейхи ва саллям садака бер кашанда байлыкны киметмәс дигән сүзләрен күз алдында тота. Кайдан гына чыгармасын, нинди генә изге эшкә бирмәсен, закаты булсынмы, садакасы булсынмы, ул белә, Аллаһ Тәгалә шушы чыгарганнары белән аның малын бер кашында киметми. Аллаһ Раббыбыз аңа бу дөньяда һәм ахирәттә тагын да арттырып бирә. Әгәр дә ул кардәшенә ярдәм кирәк булса, ул кардәшенә ярдәм итәргә ашыга. Мөэмин мөселман кардәшен ярдәмсез калдырмый. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләрен ул исендә тота. Әгәр дә бу дөньяда кардәшеңнең берәр кайгысын шишсәң, битерсәң, кыямәттә Аллаһ Тәгалә синең кайгыңны, хәсрәтеңне битерә, дип әйтте Пәйгамбәрбез. Һәм шуңа күрә менә шушы хадисләрне күз алдында тотып, гамәл кылганда, ул һәр вакытта изгелек кылырга ашыга. Һәр вакытта Аллаһ Раббыбыздан хәерлесен өмет итә һәм бары тик аңа гына ихласлы була. Һәм менә бу җәмәгать Аллаһка хәерле уйлау, Аллаһ турында хәерле уйлау, аңа яхшылык өмет итеп, аңа тәвәккәлләү, бу һәммәсе дә җәмәгать biz әйтеп үткән мисаллары булып тора шушы хуснузанга, яхшы итеп уйлауга. Ә инде капма каршы якны алсак, әгәр дә кем Аллаһ Тәгалә турында начар уйлап, аннан өметін үссә, ул гөнаһларның иң куркынычын башкарды дигән сүз. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә ничек иттереп начар аның турында, начар фикердә булган мөшрикләрне, мөшрикә хатыннарны, munafiq хатыннарны ничек иттереп җәзага тартуын инде аңлатты һәм аларның бер сыйфаты итеп күрсәтте. Һәм шуңа күрә галимнәр әйтәләр, Коръәндә ди, газап аятлары, җәза бирү аятлары арасында иң тулы итеп әйтелгән һәм иң күп сыйфатлар белән тәфсилләп язылган аят ул ди Аллаһ Тәгалә турында начар уйлаучы мөшрикә, munafiq хатын турында килгән аятлар дип әйтәләр. Аллаһ Раббыбыз Фатих сүрәсендә 6-нчы аятында әйтә: "Ва ю'аззибул мунафиқина вал мунафиқат вал мушрикина вал мушрикат الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا". Allah Rabbimiz aytdi, ham Allah munafiqlarni, ham munafiq xotinlarni, mushriklarni, ham mushrik xotinlarni, Allah турында нашар уйлаучыларны газапка тартыр. Аларның явызлыклары үзләренә әйләнеп кайтыр. Аллаһ аларга ачулы булыр, аларны ләгънәт кылыр
һәм аларга җәһәннәм хәзерләр. Һәм җәһәннәм бик тә куркыныч булган урын, дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә менә шушы сыйфатларга ия булудан сакласа иде. Икенче бер аятында Аллаһ Раббыбыз Субханаһу ва Тааля әйтте: وَذَلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْدَاكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Сезнең менә шул Раббыгыз турында нашар уйларыгыз, нашар фикерләрегез сезне харап итте. Һәм шулай итеп сез хәсрәттә калдыгыз. Әгәр дә алар сабыр итсәләр, аларга ут газабы булыр. Әгәр дә алар сабыр итсәләр дә, аларга ут газабы булыр. Алар яхшылык сорасалар, аларга игелек булмас. Ягъни, алар бу дөньяга кире кайтырга сорарлар, бу дөньяга кайтып изгелек кылырмын дип ялварырлар. Ләкин Аллаһ Раббыбыз аларны җәһәннәмнән чыгармас һәм бу дөньяга кайтармас. Фуссилат сүрәсе 23-24 аятлар. Һәм галимнәр әйттеләр: Аллаһ турында нашар уйлау гөнаһлар сәбәпле килә. Чөнки Аллаһ турында нашар уйлаучы, Аллаһтан өмид үзүче, аның гамәле дә нашар була ди. Кем инде Аллаһ турында хәерлесен уйласа, аның гамәле дә хәерле була дип әйттеләр. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ хакында мәгърифәтебезне арттырыйк, иманнарыбыз ныклы булсын һәм сабырлы булыйк. Һәм инде әгәр дә Аллаһ Тәгалә турында нашар уйлау афәтеннән үзебезне дәваларга теләсәк, менә шушы адамнарны башкарырга тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Иң беренчесе, Аллаһка иман белән һәм Аллаһка тәвәккәлләү белән кире кайту. Моңа хәтле адашуда булдың икән, җитәр. Кайт Аллаһ Раббыбыз янына, Аллаһка буйсын, эшләреңдә нәтиҗәсен Аллаһтан көт. Аллаһка гына таян. Дөньялар үзгәреп тора, бөтен нәрсә хәрәкәтләнә. Ләкин нинди генә үзгәреш булмасын, Аллаһның тәкъдире үзгәрми. Аллаһның рәхмәте киң, Аллаһның кодрәте нык. Һәм беркем дә Аллаһка каршы мәкерлек кыла алмый. Аллаһка тәвәккәллә. Икенче адымы, Аллаһның исемнәрен һәм сыйфатларын өйрән. Ул исем сыйфатларын мәгънәсен өйрән. Мәгънәсен бил. Йөрәгеңдә, зикрләреңдә, дугаларыңда һәр вакытта исеңдә тот. Аллаһ Раббыбызга ялварып, гөнаһларыннан арынасың килә икән, Аллаһ Раббыбызның рәхмәте, мәгъфирәте турындагы исемнәрен өйрән. Бел, укы, дугаңда кабатла. Аллаһ Раббыбыз турында аның юмартлык, киңлек иясе икәнлеге булган исем сыйфатларын укысаң, Аллаһ Раббыбыздан аның ниғмәтен сора. Бу дөньяда һәм ахирәттә аның фазиләтен сора. Аллаһ Раббыбыз, әгәр дә син нинди дә булса бәлә казага юлыккансың икән, Аллаһ Раббыбыздан ярдәмен сора. Аллаһ Раббыбызның ярдәмче һәм инде җиңеләйтүче исемнәрен, сыйфатларын өйрәнеп аларны дугада кабатла. Әгәр дә син нинди дә булса залим астына эләктең икән, әгәр дә сине рәнҗеттеләр икән, әгәр дә сине рәнҗеттеләр һәм җәберләделәр икән, Аллаһ Раббыбызның гаделлек сыйфатларын искә алып, аларны дугаларыңда кабатла һәм аны өйрәнүдән туктама, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм инде өченче адымы, Аллаһ синнән таләп иткән фарызларны өйрән. Һәм аны гамәлеңдә күрсәт, шул изгелекне кылганда тырышлык күрсәт. Авыр, шайтан вәсвәсә кыла, кылма ди, ялкаулык һәм бөтенесе, гаилә проблемалары, акча юк һәм бөтенесе өелә. Ләкин син шул вакытта тырышлык күрсәт. Нык бул һәм фарызларны, ваҗипләрне үтәүдән кире кайтма. Чөнки изгелек кылган сайын синең иманың нык була. Иманың нык булган сайын Аллаһка карата булган уйларың, фикерләрең яхшырагына бара. Һәм Аллаһ каршында уңышка ирешкән кеше шул булыр, кем нәфсесен тыйып, җанын мәҗбүр итеп, ахирәт өчен хәерле гамәл кылучы, менә шул булыр Аллаһ каршында уңышка ирешкән кеше. Кем инде әгәр дә нәфсесен тыймыйча гөнаһлар эшләп,
Аллаһы Тәгаләдән нәрсәдер өмет итсә, ул кеше көчсез һәм гаҗиз булып калыр, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз гамәлләребезне хәерле кылсын, ниятләребез дөрес һәм ихласлы булсын, Аллаһ хакында уйларыбыз күркәм һәм хәерле булсыннар. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله